Тапшыруның алдагы кытлау сәламе матур пар булып, инде 28 ел бергә гомер кичерүче Вальшиннар гаиләсенә Иршат Рәфат улы һәм Суфия Шаяздан кызына аша. Аларның бары бер көн аерма белән артлы-артлы матур туган көннәре килә икән. Ихлас күңелдән күркәм бәйрәмнәре белән яраткан кызлары Илнара һәм Динара, кияүләре Рамис һәм оныклары Амина котлыйлар. Күңел җырлап, күңел ишеп тора. Әти-әни исән булганда. Җаннан җаннар аерылмасын иде. Язсын һәр чак бергә булырга. Әти-әни, пар канатым, исән булыгыз. Гомерләрне тигезлектә бергә узыгыз. Нинди сөенечем бар дисәгез, әти-әни иңгә кагыла. Берсе мине фәрештәгә тиңли, берсе җимешем дип сарыла. Таныш юлга моңнар, гөлләр сибәм. Матурлыктан күзем шагыла. Туган ягым, әти-әниемне алыштырмам алтын тавына. Узак еллар бергә тату тормыш кичерүне өлкәннәр элек-электән диңгез кишүгә тиңләгәннәр. Киң дәрьяда җил-давыллар булмый калмый. Аларга каршы торырлык ныклы ир канаты, аның янәшәсендә акыллы, сабыр холык белән эш йөрткән хатын-кыз булса, гаиләгә бернинди куркыныч янамый. Менә безнең әти-әниебез дә бу сүзләрне истә тотып, бик матур гомер кичерәләр. Алар икесе дә бер айда тугангамы, бары бер көн генә туган көн аралары булгангамы, гомере буе охшаш холыклары белән бер-берсен аңлап, тыңлап, хөрмәтләп яшиләр. Без алардан бар яктан да үрнәк алабыз. Хәзер инде алар әби-бабай статусы йөртсәләр дә, безне һаман кичкенәләрдән саныйлар. Кадерлеләребез, бүген туган көннәрегездә бар кылган изгелекләрегез өчен рәхмәт укыйбыз. Алдада Раббым, икәү бергә парлы канат кагып, безнең бәхетләребезгә куанып яшәгез. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Безнең хакта әткәй-әнкәйләрнең борчылганын белә бер Алла. Инде үсеп, без олы булсак та алар өчен һаман без бала. Кителмәгән тулы бәхет бит ул. Әткәй белән әнкәй икесе. Алар бергә янда булган чакта бәхетледер җирдә һәр кеше. Исән чакта белү кирәк икән әти-әниләрнең кадерен. Гомер кыска, үкенечкә калдырсагыз алар хәтерен. Әткәй-әнкәйләрнең пар канаты кайрылмасын иде гомергә. Рәхәтлекне тоеп, безнең белән яшәсеннәр иде гел бергә. Яшисең син әни безнең өчен, бар нәрсәгә салып җылыңны, тормыш авырлыгы артта кала, битләремә куйсаң кулыңны. Яшәү кеше алам көн буена, күрсәк әгәр әти күзеңне, җанга рәхәт булып кала, ишетсәк тә тик бер сүзеңне. Борчыласың әни безнең өчен, ярты җаның йөри янымда. Нинди гамәл кылсам да мин күңелем белән һәр көн яныңда. Яшәшә әти-әни шулай бик озак еллар, җылыгыз белән безне ышыклап, йөрәгегездән чыккан теләкләрне телисез бит күк гөлдә пышылдап. Хөрмәтле Иршат Рәфатович һәм Суфия Шаяздановна, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, Әнвәр Нургалиев башкаруындагы матур җырны бүләк итәбез. Кабул итеп алыгыз. Түйәнең тәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баланы дейіп янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмәс чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, ирсене Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, ирсене Ходай жәлләмей. Кошлардай сайрашып үстек гомер киене тәгезедә. Шайпаламады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегезедә. Мөлдерәмәс чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни.
Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Huday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Huday jellemey. Yaşamadıgız da bitsiz 58 düşün. İndi yaşasagiz idi uçurgan kuşlarıgızның toyup ihtibar kışın. Bildiremez şilekleri, elip var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Huday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Huday jellemey. Tügülmestin parşilekler, tügülgen tuğla bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şapta kebik değil, biz жылы bulmaz. Bildiremez şilekleri, elip var yürekleri, eni yanında eti var, eti yanında eni. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Huday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının, birsini Huday jellemey. Birsini Huday jellemey. Birsini Huday jellemey.